Әле апрель озагындагына әлеге 3 еллык курсларда чираттагы чыгарылыш кичәсе булып узган иде. Ул чакта аны 16 укучы тәмамлады. Быел тагын 21 шәкерт килгән. 10 елдан артык эшләү дәверендә әлеге курсларда 200дән артык кеше диплом таныклык алып чыккан. Дини сабак аларга шәһәрдән генә түгел, өлкәнең авыл районнарында да йөреп укучылар бар. Араларында татар зыялылары да байтак. Әмит газетасының җаваплы сәркатибы Рузия Халимова әлеге курсларны моннан 3 ел элек тәмамлаган. Ә бүген ул үзе беренче тапкыр килүчеләргә үгет-нәсихәт бирә. Мәшәкатьләрен якка куеп, шайтан кыткысына бирелмичә, менә мәдрәсә ишеген атлап килеп, менә монда керү, менә бу иң зур авырлыкны җиңү була. Икенче курс шәкерте Зәкия Хакимовна исә дусты дәресләрне күреп китәр өчен генә алып килгән була. Бүген инде ул икенче сыйныф шәкерте. Аның теләге ни белән, тырышлыгы белән мин бик тә җиңел киттем, аларга кушылдым. Бик зур рәхмәтем белдерәсем килә. Курсларның җитәкчесе Асия ханым Мәликова белдергәнчә, дәресләрдә әхлак, тәрбия темасына да зур игътибар бирелә. Иң беренче ислам дине нигезләрен өйрәтәбез. Һәм безнең Коръәнне тәҗвид кагыйдәләре белән дөрес итеп укырга, мәгънәсен, тәфсирен белергә өйрәтәбез. Намазны дөрес итеп укырга һәм без иң әһәмиятлесе әхлакны өйрәтәбез. Мөгаллимәләр һәр елдагыча укуны Казан мәдрәсәләре өчен эшләнгән һәм Ульяновск өлкәсе диния нәзарәте раслаган уку программасы нигезендә алып баралар. Ул программада гарәп телен өйрәнү, аның кагыйдәләрен өйрәнү, хадисләр өйрәнү, әхлак фәне баранда, фикх фәне дип атала инде ул, Аллаһ Тәгаләнең шаригать кануннарын өйрәнү. Без узган ел шаригать кануннарын өйрәндек инде. Без аны менә ул намазларны, уразаларны, зәкятларны, хаҗ кылуларны, аларны узган ел өйрәндек. Курбан чалулар, нинди гамәлләр аларны узган ел өйрәндек инде. Курсларда яңа уку елы башлану тантанасында Асия ханым илдәге бүгенге вәзгыятькә тукталып, бу көннәрдә баручы бөтен Россия халык санын алу мәсьәләсендә читләтеп узмады. Бу татарлар өчен саналу гына түгел, сыналу чорыда диде Хаҗия. Балаларыбызга әйтергә кирәк. Нәрсә, күршеләргә әйтергә кирәк. Bir сүз татарча белсә дә, аның бабасы кайчан булса да татар булса да татар дип язылсын инде. Без күп булсак biz яшәрбез. Әз булсак безне сатарлар. Көзге яңгырларга һәм кышкы бураннарга да карамыйча, бу ханымнар 3 ел дәвамында һәр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә шәһәрнең үзәк мәчетенә килеп, ислам дини нигезләрен гарәп графикасында укырга һәм язарга өйрәнәчәкләр. Бүген бу хатын-кызлар әлеге курсларга шәкерт булып килсәләр, тагын 3 елдан исламны тирән белүче абыстайлар булып чыгачаклар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.